Хәерле кич, якын арада Татарстаннан да мигрантлар китә башлау бик мөмкин. Бу яңалык хезмәт базарын шок хәлендә калдырды. Рестораторлар ябылу турында уйлана, транспорт йөртүчесе калырга мөмкин бар тик төзелеш өлкәсе генә җиңел сулап куйгандыр. Аларны мигрантлар хезмәтен тыю әлегә кагылмый. Мигрантлар мәсьәләсе бүген бик актуаль темаларның берсе, шуңа күрә бу хакта сөйләшергә килгән кунаклар белән исәннәрмесез. Хәерле кич. Бу реаль әйберме? Мигрантлар хезмәтен тыю юкмы? Ничегрәк уйлыйсыз? Ифат абый, сездән башлыйгыз. Беләсезме, мин һәрбер кабул ителгән законга ничектер бер шикләнеп сак карыйм, һәм менә бу очракта да шулай, чөнки теге ашаган белмәй тураган белә дип әйтәләр. Менә бүген автотранспорт хуҗалыгын проблемалары мөшкил икәнен беләм. Линиягә автобуслар чыга алмый. Мигрантларны шофер булып эшләтергә ярамый дигән сүз мигрантның нинди юк мигрантлар арасында шулык. Бездәге безнең Россиянең гражданнары арасында нинди генә шоферлар юк. Шуңа күрә ничектер мигрантлар дип иң беренче әлбәттә көйләргә кирәк бу хезмәт базарында, әлбәттә бу килү мигрантларның безгә килеп эшләү тәртибендә көйләргә кирәк. Мәсәлән, безнең авылыбызда бүген көндә фермада таҗиклар сыер сава эшләргә кеше юк. Кая барасың? Бөтен Татарстанда, бөтен Россиядадыр инде. Барын бер кадәр фараз. Бездә менә тиярга. Менә күп тыюларны, күп тәкъдимнәрне күреп, ахырдан инде аның нәтиҗәсендә үзегез аша үткәргән кеше буларак, фаразларны инде шуннан да тыю әлегә ничектер кардинал яңгырый, ләкин без беләбез, кинәт кенә барысына тыйсак, бик күп тармаклар, санап киткән тармаклар туктап калачак, аларга паралич сугачак. Фаразлар ничек? Бу тормышка ашырлыкмы бүгенге көндә? Һәм нинди хәлдә ашачак ашса да? Ашырлык ул, тормышка ашырлык, әмма ләкин аны бүген типтеңдә изеп алырга ярамый бүгенге көнне. Законны кабул итеп, бер ярты ел эчендә дә шул иммигрантларны чыгарып җибәрү ул дөрес булмаячак. Без күп нәрсәне туктатачакбыз просто. Күпме вакыт кирәк, мәсәлән, мигрантларны алыштыру өчен күпме вакыт? 20 ел. 20 Бер ел. буын ким дигәндә бер буын кирәк. Шуннан да ким түгел. Демография хәлен яхшыртып, аннан соң гына 10 ел эчендә нәрсә үзгәрәчәк? Җәмәгать, мин менә булай уйлыйм. Мәсәлән, без әгәр менә үзебезнең без хәзер эшли торган буынны югалттык бит. Безнең ни урыс халкы булсын, татар халкы булсын, эшләмибез. Менә мин җәмәгать токлану өлкәсендә эшләмәйме? Миндә әле алар миндә эшләми. Ләкин мин инде ике кешене аны ничек без әйтәбез, выписывать иттек дибеме? Чакыртып кайтарттым мин. Мен тәм бушлай бирәм яшәргә мин сезгә. Эшләгез инде. Ә минем бит менә үземнең эшчеләремә отпуска ял бирер сәнимә 15 көнгә мин кукан капсын ябып куйдым. Чөнки минем эшләргә кешем юк. Минем илән җуарга да кешем юк, пешерергә дә кешем юк. Кешеләр ни өчен бармый? Хезмәт хакы түбән булгангамы, дәрәҗәсе булмагангамы бу? Эшлиселәре килми. Эшли торган бу ни өчен юкка чыкты? Чөнки бүген мәктәптә без балаларны эшләргә өйрәтмәс, такта сөртергә ярамый балалар. Бүген сентябрьдән ярыячак. Дәресләре бармы? Юк бит алар. Сентябрьдән ярыячак. Инде хәзер кабат мәктәпләребезгә кайтачак. Рауля ханым, менә бу сез шакыртып килгән кешеләр, алар нинди өлкәдә эшли һәм кайсы илдә? Алар Үзбәкстаннан, мин инде аның берсе повар булып эшләгән әйме. Әле миндә хәзергә миндә эшләми, ләкин мин хәзер кушка калдым. Менә мин аларны иртәгә нигә прописка түгел инде, ничек шунда алып барам иртәгә әйме. Ләкин минемчә, менә бу дөрес түгел бу. Менә бу хәл дөрес түгел. Берсен идәнчүче булып кайтты, баласы белән кайтты Үзбәкстаннан. Аннан соң алар бит безнең ватандашларыбыз, җәмәгать. Алар бит безнең ватандашлар, әйме? Мигрант булгач та. Алар менә бу яңалык ул бит инде буш урында тумагандыр. Ниндидер сәбәпләр аркасында мондый карар кабул итәргә җыеналар. Менә нинди сәбәпләр булырга мөмкин ул? Монда җинаять арту белән дә аңлаталар моны. Сәбәпсез түгел инде, сәбәпләре бик тә җитди. Чөнки, мәсәлән, шулык Бастрыкинның әйткән сүзләреннән искә алсак, җинаятьчелек караганда, Мәскәүдәге бөтен вак ире җинаятләр арасында карасак, яртысына якын мигрантлар тарафыннан башкарыла бүгенге көндә. Ул бик куркыныч. Ondan soң алар безгә килделәр икән. Баштагы вакытта менә
20 ел элек, 30 ел элек келе башладылар алар безгә. Алар шунда торып кара эшкә алыналар иде. Хәзеркендә ничек? Хәзеркендә безнекеләр эшләүчеләр килми кара эшне, авыр эшне, кул эшен. Иммигрантлар безнекеләргә карап шундый ук гамәлгә әйләнеп баралар. Шулай бит. Менә үзем мин университетта эшлим. Студентлар 4600 безнең КФУда 4600 шушы безнең якташларыбыз ди. Якташларыбыз түгел алар безнең өчен. Алар күптән безнең халык түгел инде. Ничек тоталар алар үзләре? Үзбәкләр, таҗиклар, кыргызлар бездә укый 4600 кеше. 40 мең студентның 4600 чит илдән килгән. Алар бит әле акча түләмичә күрсә укый. Безнең бюджет исәбенә. Менә былтыргы хәллеген әйтәм, ул мисал итеп әйтәм. Мин магистратурада Тбилисида эшлим. Үзбәкстаннан килгән агаланеле 2 студент кергән иде безгә. Магистратурага. Бер занятиягә килмәделәр. 4 ай буена. Экзаменнар башланды. Экзаменнарга килмәделәр. Аннан соң дополнительный экзамен була, анысына да килмәделәр. Аннан соң икенче шанс бирәбез. Шунысына килеп чыкканнар. Мин инде ачулана башлаган. Сез безне ничә дискриминация дисез? Ничек мине сүзне әйтәм, алар бит стипендия алганнар. Безнең дәүләтнең акчасын алып бер тапкыр занятие килми. Аларга ул дипломда кирәк түгел нәрсә өчен. Алар менә шунда безнең Татарстанда, Россиядә вакыт үткәрәләр нәрсә өчен? Гражданство алу өчен. Аннан калалар. Гражданство ала. 1-2 дипломы бар, аны кара авыр кул эшенә җибәреп булмый эшләмәү. Менә минем үземнең генә күп чыккан студентларым бар. Берсе бер стройкада да эшләми, сыйырда саумый, яртысы эшлиләр парикмахерскийда эшләр, барбершоп дип кушып калганнар сатып алуда. Шамил әфәнде, сез бит хәзер студентларны укый торган һәм гыйлемгә тартыла торган мисалны китердегез. Бу бәлки искәрмәдер. Юк, алар укымасалар да ничәсе генә. Менә шул 4600-ның сез 404-сен, ниме? Безнең рәсәйлеләр арасында да ничектер алар күзгә ташлана. Шулай да, менә аларны әйтәбез бит. Монда бер проблема килеп чыга, икенче яктан икенче проблема. Мөмкинме соң моны хәл итәргә аларны тыймыйча гына? Бәлки менә бүгенге көндә закон рәвешендә дә бит инде җитдиләнү бара. Безнең илгә аларны кертү мәсьәләсе име? Бармы шундый модель? Аларга да бүредә аш, бүредә тук. Бәрән дә исән. Юкмы соң андый? Законнар һәркемгә ул син мигрантмы, ул Русия гражданымы, барлык таләпләр, законнар таләпләре бер үк булырга тиеш. Белән укымаган мисалны әйттегез. Ничәп аларны шуңа кадәр, ничә кадәр дәресләрне кертмәгән, ничәп аларны күптән инде кайтарып җибәрмәдегез. Туган якларына әйе. Кайтарып җибәрдек. Менә шулай булгач, ул менә мисалларны тотабыз да җинаятьчелек. Аларны инде журналистлар да артыграк та сөйләп җибәрәләр. Фәлән булган дип. Менә бер ничә мисалны тотабыз да без, бөтен мигрантлар шундый. Алай була алмый. Безнең татарлар арасында да бандитлар күп, урыслар арасында да күп. Заманында мөселман халкында шундый ук тулайын бер тап белән таплаганнар иде, хәтерләсәгез. Берничә мисал аркасында барык мөселманнар әле дә булса аның ачысын татый. Монда да шул хәл түгелме? Менә шул күренеш. Бик җитди, шул бик намуслы мигрантларны, эшчән мигрантларны эшчән дигәннән мигрантлар бүген нинди өлкәләрдә хезмәт куя, чыннан да аларның хезмәтенә ихтыяҗ бармы бүгенге көндә? Республикабыз турында әйтәм инде. Төрле кешеләр бар, урыслар арасында да, татарлар арасында да, үзбәкләр арасында да. Мин алай кешеләрне белмәс идем. Мин 17 ел эшлим кешеләр белән. Минем күз алдымнан нинди генә кеше үтмәде инде. Эшчеләр безгә бик кирәк. Үз вакытында үзбәкләр, таҗиклар бик уңганнар иде. Хезмәт, аларның хезмәте безгә бик кирәк иде. Һәм бүгенге көндә дә транспорт, нинди эшкә ихтыяҗ бар? Ихтыяҗ бар. Бөтен эшкә. Дөрес, бөтен эшкә. Кара эш дип әйтик инде без аны, кул эше дип әйтик инде без аны бик кирәкләр. Чөнки безнең халык андый эшкә бик безнең халыкта бара. Нигә бармый? Менә сез кешене эш белән тәэмин итү өлкәсендә эшлисез, менә сорыйган ни өчен бармый? Безнең тәрбия моменты упущенный, целое поколение. Анысы да бар.
Безнең халык күнде җиңел эш белән олы акчалар алырга, анысы да бар. Монда тагы бер нәрсәгә тукталып китәргә кирәк. Монда бит инде килгән, бүгенге көнне килгән иммигрантлар алар эшлиләр. Алар автобуста да эшлиләр, алар урамда себерә. Әмма ләкин аның балалары нәкъ эшләмәскә өйрәнеп үсә бит. Безнең менталитет белән үсә. 15-20 елдан соң алар нәкъ шул эшләмәүче була. Тагы без каян иммигрантлар алырга тиеш булачакбыз? Шуңа күрә гаиләләр белән керүне дә тыярга тырышалар, име? Үзләре генә килсеннәр, әмма гаиләләре туган якларында калсыннар. Үзләре генә килсә алар монда әйләнәләр инде. Андый гаиләләр әз түгел. Анда да яшиләр монда. Анда да яшиләр, анда да гаилә, монда да ул мисал Аз китерде. гына түгел, bir 50%. Мин чөнки алар бик күп эшләгән кеше, bir 50%. Аннан соң менә балалар, менә безнең авылда име, мин Теләши районы Алан дигән авылда име, 2 таджик гаиләсе. Әйме? Һәм алар авылның уртасында салып куйды 2 ферма. Ул авыл уртасында ул. Мин мәсәлән авылга кайтып язам име, иртә белән чыгасың, ул искә, ул теге нигә, ферма авыл уртасында. Аларга шулай рөхсәт ителәме ул? Беләсезме? Бер яктан караганда авыл үлмәсен өчен менә дигән чара. Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Ортасында мигрантлар турында сөйләшәбез һәм менә кайбер өлкәләргә кагылышлы рәвештә мигрантларны бу эштән азат итү турында сүз бара. Һәм менә программаның беренче өлешенең азагында без авыл хуҗалыгы турында сүз ката башлаган идек. Шуннан да менә безгә барыбызга да бигрәк Татарстан халкына якын өлкәдер инде ул авыл хуҗалыгы, чөнки кайсы гына авылга кайтма, барыбер дә 1, 2, 3, 4 инде кайтып урнашкан шундый мигрантлар бар. Һәм алар әле кайтып урнашкан түгел, аларны шакырып китерәләр. Шул ук авыл хуҗалыгы рәисе аларга йорт бирә, чөнки алардан башка инде мөмкин түгел. Ләкин алар шул вакытта үрчидә бара. Һәм инде авылның халкының күпмедер өлешен тәшкил итә, үзләренең хакларын дулый башлар. Андый очракларында без беләбез. Хакларын, культурасын кертә. Үзләренең телендә сөйләшә. Менә безнең укыган мәктәптә, мәсәлән, без укыган вакытта 1000 кеше бала укыса, бүгенгесе көн 50-60 кеше укыйдыр инде. Шуның яртысыннан артыгы килүчеләр. Алар әлбәттә мәктәптә татар телендә дә, рус телендә дә сөйләшми, үз телендә сөйләшеп йөри. Юк, без менә устав тотырыклы түгел. Юк, тапшыруның беренче өлешендә сез әйткән идегез, тыярга ярамый, алар безгә кирәк. Ә менә хәзер берничә сәбәп инде. Бүген тыярга кирәклеге турында ярамый. Җәмәгать бүген ярамый. Әгәр беләм без тиса, әйме, безнең экономикага ничек була инде татарча уйме? Бүген тыймасак безнең аннары авылларыбыз, татар авыллары булмаячак. Ул булай да бетә килә. Менә безнең аның һәммәсен кайсын 7 бала име, кайсын 6 бала име, менә мин урамга чыгам да, авылда яши кайткан вакытта. Анда бит бөтен шул телдә сөйләшә. Мәскәүдә бердән-бер татар гимназиясе бар. Ул татар гимназиясында да беләсезме кем укый хәзер? Таҗикләр, үзбәкләр. Россия буенча бөтен мәчетләрне татарлар төзеткән, һәм анда вәгазьләр дә урыс телендә, һәм йөрүчеләр дә татарлар түгел. Менә шулар, шул халык. Менә татар авылны саклап калырга ди. Сезнең авылда ферма төзеп куйганнар авыл уртасына. Ул авылны саклап калмый. Безнең авылга кайткан таҗиклар да безнең авылны саклап калмый. Алар колхозны күпмедер дәрәҗәдә аның икътисадын саклап калалар, авылны саклап калмый, аның татарлыгын саклап калмый. Алар инде үзләренең уставлары белән кайта. Аларның шул кадәр теге ата-бабалардан калган инстинкт рәвешендәге көчле бирелгән тәрбия бездә андый нәрсә юк. Менә siz de ittiniz, değil mi? Benim fikrimce, bizde özümüzde de nedir bir şovinizm isi ankıp duran bir eybir var. Uzgan yılgana bizden yurtta duvarnikler, uğram sevirişçiler, Özbekler buldu miken bik eybet işlediler. Hem şunu kınsile, kış günü, hem şundan bir hanım, o ağır işlemegen şul kadar tegenin kungulene tidirip söktü. Mena mında nik sitmesin diye bizge anda Sibirya koşmadılar, bizim kumumuz da jitmeyi anda deyip anlata. Sen elemini bilen bakışlaşıp durasın mı? Panayı kıli tut. Evul uğramlı kim Sibirya? Panayı kıli Sibirip şular bizden şistartalar. Mena şu şimdi şovinizmle sak olarak gerek. Biz bir katı
тәрбия бездә дә менә бу нисбәтән җитми. Монда инде икенче мәкаль килеп керә телгә. Ул да булса башын алса койрыгы ябыша, койрыгын алса башы ябыша. Әйме, монда ничектер алтын урталык табырга бик читен килеп чыга. Алтын урталык менә шушы законнарны эшләтергә. Николай дип әйтәсез, бар бит безнең Россиядә шу берничә регион, анда бит иммигрантлар бөтенләй юк. 36 субъект мигрантлар хезмәтенә баш тарткан дилә монда. 36-сында, ну, әзинданың, ну, һәм бер нәрсәләрдә туктап калмаган дип әйтәләр. Анда бит туктамаган, яхшы бара. Нәрсә бәрабәрне алар менә шушы хезмәтне хезмәткә тәрбияләп үстерелгән буыннар бүгенгесе көнне. Безнең бит менә бар эшләргә кеше бар, әмма дә ләкин алар эшләмиләр. Алар өйрәнмәгән ул эшкә. Ул акчага күнекмәгәннәр алар. Бүгенгесе көнне телефоннан эшләп, ул күбрәк акча аз эшләп күп алырга. Күп алырга, әлбәттә. Хәзер менә безнең мәктәптән тәмамладык, ничәдер кеше генә югары белем алды. Әйбәт укучылар да завод, фабрикаларга китте, эшләргә китте. Бүген укый белмәгән кешкә мәктәпне тәмамлаган балаларны да акча түләп укыталар да, дипломын апайтып куялар. Һәм ул эшләүче түгел. Аннары тагы бер нәрсә бар. Без бит эшләүчеләрне куркытып бетердек. Менә шул таксистларны алабыз, әлбәттә. Үз вакытында аларның машиналарын эвакуаторлар белән алып китеп, аларның эшләреннән алып туктаттылар. Һәм шул ук менә хәзер таксистлар шәрдүктәр машина алалар да, үзбәкләр утырталар да, эшләтеп яталар. Мигрантлар илнең үсешен билгеләүче бер күрсәткеч тә бит әле. Мигрантлар бар икән, димәк, ил үсештә дигән сүз. Менә моңа ничегрәк карыйсыз? Киресенчә карыйм, чөнки әгәр дә безнең балалар шул югары уку йортларында укып, анда чиста эштә генә эшлиләр икән, бу бит инде бер яктан начар түгел, яхшы. Без киләчәк турында бик аз уйлыйбыз. Менә шул Америка Кушма Штатларын карасак, анда 40 миллион мигрант. Хәзер бит асылына башладылар инде шу гражданнар Американың. Алардан ничек котылырга белмиләр. Президент компанияларында төп беренче сорау мигрантлар соравы. Бездә киләчәгебез турында бик уйлап бетермибез. Менә шул мигрантлар килде. Аларның күбесе эшләргә дип килми. Гражданство алырга да бере җай табырга монда. Пенсия алырга яхшы гына. Шул ук 10 баласы бар икән, әнисе мать героина. Bütün ilgotlarını bizning bir bala üstürələr, bir nidil ilgotısız bizning ənilər. Onların əniləri akça alacaklar şu balalar için. Алар бит бер яхшы тормыштан килми. Менә шул ук Европа, Америка дисез, әлбәттә, менә шул Франция мисалы име, анда шул ук Африкадан бик күп заманында килеп һәм гомумән да анда да бик күп процент шушы мигрантларның аркасында итә. Һәм алар төп граждан, алар яхшы тормыштан килми. Кемдер шул ук үзләренең илдәге хәерчелектән кача. Менә Советлар заманында без алга сөргән халыклар дуслыгы кыйммәте монда үзеннән-үзе юкка чыга дигән сүз инде бу. Тигезлек кирәк бит. Менә нәрсә дибез. Аларга нишләптер илготлар күбрәк бирә. Шул ук Бастрикның әйткән сүзләрен. Ул әйтә, менә шушы безнең үзбәкләр, таҗиклар киләләр дә безнең илгә гражданствоны 2-3 ай эчендә алалар. Аның сүзләре ул. Безнең шундап торып, анда ничектер союзлар калган руслар, татарлар еллар буенча гражданство ала алмый. Менә нәрсә ул? Ул бит анда криминал дигән нәрсә. Ничектер алар bütün авылы белән җыелалар да, бер кешене җибәрәләр акча белән. Ул килә дә монда бик тиз арада гражданство. Ул гражданство алганнан соң нәрсә эшли? Бик җирәгә эшкә киттеме? Аның семьясын тартып чыгара, әтиенисен тартып, аннан туган-тумачаларын анардан бер нәрсә дә таләп итә алмыйбыз без. Менә шул бәлки чыннан да бу процедураны катлауландырыргадыр. Менә шул СВОны гына карыйк. СВОга безнең җегетләребез китте. Таҗикны, үзбәкне анда җибәреп булмый, безнең гражданин булуына карамастан. Ләкин хәзер яңа закон чыкты, алар контракт төзүселәр аларга тагы да тиз бирәләр гражданлыкны. Бу анысы да бар. Аларга ышаныч бармысың? Алар бит безнең Россия һәм Татарстанның патриотлары түгел. Булмаячаклар бер качанда. Авырлык булса алар үзләренең илләренә кайтып китәчәк. Никита Михалков әйткәнчә, алардан 5-й колонну әзгенә бездә әлрәк йомшаклык күрсәтсәк, алда украинцлар, артталар тышак күтәреп торачаклар. Беләсезме, менә бу гражданлыкны алалар икән. Ниндидер уңышларга ирешәләр икән. Нәрсәдер льготалардан, ташламалардан файдаланалар икән. Монда бәлки аларның без үзебезнең гаепләре кирәк. Нишләп без коррупционерлар соң? Җаваплыгы Без бит нишләп без коррупционер, без ялкау, нишләп без эшләмибез? Безнең ватандашларыбызга бирмибез. Без коррупционер дип сез менә әйттегез дә монда. Ничек инде алар коррупция, ул бит алган гражданствосын алган.
Баласы туган аның, аларның тымында Россия гражданствосы бар. Алар Россия гражданы буларак, ул льготалар белән файдалана. Мында коррупция турында сүз бар. Мында теге Менә ничек алган гражданлыкны? Менә моның турында сүз бар. Инде бер генә түгел, күп очраклар тотылды бит инде. Без андыйларны түгел очраклар булды бит инде. Коррупцияда Татар кызына өйләнде, баласы туды, ул автоматически гражданствоны ала уже. Мында сүздә юк. Бездә җаваплылык, динебезне сакларга, телебезне сакларга, без үзебездән тора. Менә минем уемча, менә быел гына, киләсе ел гына бу эшне туктату бик әйбәт түгел. Беренчедән, менә бу югары белем, югары белем. Әникәй, менә шу укып чыккан, институтта укып чыккан кеше, бала аның 2 тиенлек белеме юк. Ул менә кичкә мәктәпне укыганда укып чыккан. Безгә шуның өчен хөкүмәт дәрәҗәсендә күтәрергә кирәк. Менә эшче профессия аталау шуның дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Аңа күбрәк итеп акча түләргә кирәк. Менә шунда гына менә бу халыкны чыгарып җибәрә алабыз. Бөтен хикмәт акчада микән? Акчага менә килергә ризамы соң яшьләр? Безнең акча ягы күбәйде. Соңгы елларга күбәйде. Мәсәлән, урамсы бирүче. Кулда эшләтергән кешеләргә күбәйде. Акча Әйбәт күбәйде. Бүгенге көнне 40%-ка азык-төлек продуктының бәясе артты, зарплата 2%-ка да артмады. Менә хезмәт хакы бүген көндә күпме? Урамсы бирүченең хезмәт хакы, дворникның хезмәт хакы күпме бүген? Менә алык разнорабочийларны. 40 дигәндә 20 мең. Иң күп булса. Каздорстрой 100 мең. Дворникмы? Ул бит әйбәт. Дворниклар берничә аның образованиесе юк, аның бер нәрсәсе юк, аның кулы бар, аягы бар. Кибеттән ризык ташу өчен аена 200 мең алалар. Кая бара, билгеле шунда бара. Менә минем шул хәтле менә ашчылар мәйме китте. Алар менә миндә өйрәнгән китте, һәммәсе рюкзак асып кибеттән ризык ташый. Нәрсә инде менә бу? Димәк, проблема күпкә тирәндәрәк, һәм без нигәдер һәрвакыт менә законнар чыгарганда, без күрәбез тышкы ягын, тирән проблемаларны шулай хәл итмәкче һәм тиз генә юкка чыгармакчы булабыз. Монда бит башка проблемалар да бар. Мәсәлән, монда җитәрлек мигрантлар белән бәйле. Мәсәлән, инде гомергә Советлар Союзы таркалганнан бирле базарда кемнәр хуҗа? Җилмешән суганын кем сата? Җилмешән кешесе сата алмый. Менә шушындый әйберләр, өлкәләр, тармаклар бик күп ул. Мәсәлән. Аннан демография мәсьәләсе килеп туаймы? Без һаман демографияны арттырырга кирәк дибез, яңа мөмкинлекләр тудырабыз, ләкин үзебез үк үрчергә ашыкмыйбыз. Шаң сугабыз. Россиянең демография халаты бик критик халатта дип әйме? Монда да дәүләт аны бик яхшы аңлый. Шуңа күбәябез инде. Шуңа күрә тәгаен генә, бәлки бу сорауга бүген генә җавап биреп булмыйдыр, ләкин этаплы, бәлки инде реформалар аша, нидер бер камилгә якын ситуациягә җитәргә мөмкиндер, әйме? Дөресен әйткәндә, законнары да бар. Ул законнарның яртысыннан артык эшләмәй бит. Бар бит ул законнар, юк түгел. Аны яңа закон алдың да, ул эшләмәсә аның файдасы юк. Мәсәлән, мигрантлар килде ди, 10 ел яшиләр, 15 яшиләр, аларның балалары инде безнең мәктәпләргә йөри, башка балалар белән аралаша. Аларны аннарсын 10-15 елдан Россия халкы дип әйтә алабызмы? Юк. Алар әйләнмәячәк беркайчан Россия халкына. Балалары бәлкем әйтергә буладыр. Чөнки мин мисал китерә алам, минем бер таныш Азәрбайҗан бар. 20 ел элек без аның белән сөйләшеп тордык. Мин ди, монда килдем дә ди, монда ди, эшлим дә ди, бер ди 20 елдан соң китәм ди. Минем ди Азәрбайҗанда ди, үземнең ди ием бар ди, шунда кайтам ди. Бер ел ярым очраштык. Мен дидем, әле кайчан пенсиягә чыгып кайтып китмисең әле? Юк ди. Мен де андан саттым ди, балалар бүтүнләй бар мен. Елга ди 2 мәртәбә барып киләм ди, туганнар белән күрешеп ди елга ди. Балалар ди 3 елга бердә барганнары юк ди. Демәк инде 1-2 буын бала барбер шушы менталитетны үзенә сеңдереп, бу ил граждан итеп үзен хис итә башлый. Хуҗа булып калачак адамда. Шуңа күрә вакыт һәм бер кадәр кискен гамәлләр генә хәл итә алыр әлеге ситуацияны. Безнең эш бар тик бер кадәр борчылып, фаразлап алу иде. Барыгызга да зур рәхмәт. Безнең республикабыз, илебез өчен хәерлесе булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Сау буласыз. Рәхмәт.